Есменем де дәу қыз болды инде. 6 яшын быйыл тутырды. Балаларынан шулай тез үсүенә біраз гайран калып утырдым. Ул ыныгым минем иң кечесе, күннәкләрем киеп юана. Дәвәне миңа тиздән ярый диеп, кыш тоткандай ишеп куана. Дәү әни бир сары күлмәгеңне диеп, килгән сайын кезге каршында бетерелә, бейей, эй куана. Раббым биргән шикер барсында. Бәхет телим балам, исән булсын, якты булсын барыр юлларын. Миннән бәхетле юк бу дөньяда, муенымнан кышса кулларын. Автор Гөлнур Галимова.